Hayırlı kişiler dostlarım, hatırlarım. Biz Cuma kiş kildik Apasqa. Eti yana. Yol itemiz. Hele bilen munçadan çıktım. Var çıqqanı көрмей bağındı. Көрді mi? Olay keyifler şep. Hazırlık. Сезонны башлап җибәрдем. Карда кыйна торган. Кәйфләр шәп. Hazırlık арылды. Юллар бик начар иде. Кар яуды. Шуңа карамастан, бу ялларны сезгә матур гына блог төшерергә тырышырмын. Нәрсә эшләгәннәрне барысына төшерермен. Все, рәхмәт. Карагыз яме. Вкусняшкалар. Хо-хо-хо. Хо-хо-хо. Авыл мәчете, Сәфәр деген Свияжский бистәсе. Шуны мәчет матур. Тыйнак кына матур гына. Карагыз. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمد رسول الله. Карагыз, апастанчик. Молодцы. Яңа ел. Хо-хо-хо. Молодцы. Менә яңа ел исе бар. Яңа ел исе. Хо-хо-хо. Фирдүс абый. Матурам. Бу синең садикмы? Монда бәләкәй Илүзә йөргәнме? Хе-хе. Садикның исеме ничек? Ләйсән. Ага. Карагыз, нинди зур садик булган. Хәзер ул эшләмәй. Нигә эшләмәй? Чөнки яңаны салдылар, дальше Ләйсән дигән. Тоже Ләйсән? Монда берәй дә юк инде, хәйме? Ишек ачык микән? Әйдә, ачып керәбез әле. Әйдә, ачыл, әйдә, матур, әйдә. Әйдә. Әйдә, матур, әйдә. Әйдә, без бит синең белән сәяхәтчеләр. Юк, ябык икән, карагыз әнә. Так. Моның керә торган ишеге бу яктан түгел. Тегенәме ни? Бу столовый ягы. Столовый. Монда столовый. Бу яктан керә торган. Бәләкәй урындык күрәм. Балалар урындыгы. Ой, бу без утырып уйнаган урындыклар инде. Теге яктан сен икән. Бу яктан да. Менә бу якта. Монда нәрсә кызык инде. Менә монда столовый менә анда ашап пешергәннәр. Тәмле ашаттылармы? Бик тә. Утка теге караңгыдан утка иткәч сразу кап-караңгы була. Яп-якты була. Ничек авылда матур. Бик активный иде вообще. Ничә бала иде, исеңдә юкмы? Зур булгандыр инде, бүтән авыл монда йөргәндер бит инде. Балалар бик монда бүтән авыл гына түгел. Апастан да, Коратын якларынан да киләләр ди. Чөнки безнең бик активный садик иде. Молодцы. Мәйтәм. Мәйтәм авылда шәһәрдә кар югаймы? Монда миллион снег. Бүтән кар авылларда. Шуңа күрә дусларым, матурларым, авылга кайтыгыз, авылда рәхәтләнегез. Без менә йөрибез рәхәтләнеп. Бүген матурым коронный блюдосын пешерә. Солянка. Менә алдык монда төрле ингредиенты пакетта.
Ингредиенты, ай моторым. Этиге этини согласилин. Әтені сылайбыз. Әлі есі кезде болса, көптен төргіні сторисқа қойған едік, келі үзеп пішірді деп. Коронный блюдосын. Да, яратылашым. Сіздің яратқан коронный блюдоларыңыз нендей? Yazыңыз әлі шуны, еме, комментарийға. Бұл видео шыққаннан соң оқырбыз рахатланып. Har kişinin bular bitnik коронный. Міне мәселен, әтенің міне біздің коронный блюдосы гуляш. Гуляш, әйме? Міне мен де оны бик тәмілі пішірем. Әтенің системасы бойынша, әтенің рецептлары бойынша. Әне гіл болғанда, әтені ял болғанда, әти бірінсі әзірлейкен, гіл тәмілі гуляш әзірлейді. Макарон білен. Елі бәрәңі білен. Әмді біздің каток ала берса, болашақ. Әзірін бұл, міне темір аяқтың алырғаны қалды. Көресің әмді. Көлеке мотор озера. Вот. Әтегінде мәшет мені сізге әтшірген едім. Әшілай қарас. Ну-ка. Evet, настоящий ауыл. Оп-оқ, мотор тіге. Соңғарада бик шыр бермедім, çünkü бар жері қора болғаш, бик мотор түгіл кадрлар. Оп-оқ болғаш, көзге көңілі. Қойыз. Әй, моторым. Красота. Біздің тігінде, қазір мен сізге көрсеттім. Рахат енді. Ауылда рахат. Қыш күні. Тағында рахат регейме. Нек дейсәкіз қыш күні. Үш жоқ. Хавасы шиста үш жоқ. Теге. Мощный қызы қышқырама мен. Қуаштыр анис. Көрді екен. Дурачок. Сәлем, брат. Әйде. Хәлләр нишек? Сәлем, брат, хәлләр нишек? Әйде, обедтан соң кел бүгін солянка ашарға. Була ма? Була. Ингредиенты купили? Сірегелері сүртейді. Давай, пока. Давай. Рахмет. Отлично, давай, исламчик. Ага, пока. Ага. Шундай движуха ауылда рахат әйме, шундай движуха болғаш. Туғанар келіп кетей, сен ашып кетті, тегілай бұлай. Шәп енді ауылда, шәп. Анан соң ауыл мен нәрсе білән шуй. Ауылда урам білән взаимодействие почти что 90% урамда ересің. Туда-сюда. Ал бет саққова шәп. Әй, моторым. Біздің дворик. Дворик біздің, зор дворик біздің. Біздің Джек маңдаймы, Джек. Джеки. Сіздің үтлеріңіздің исемдері нендей? Біздің Джек. Джеки Чан мысың? Все, ярар. Кеттік ме, моторым, неге кірәбіз? Шейлер ішәбіз. Моторым. Сау болашалы, язушылар білін. Бір-екі мотор сөйтелі, ауылға қойтығыз деген. Олға қойтыңыз. Мұнда рахат. Русский соседей. Не, татарлар алар? Да, татар. Малай русша сөйлештілер. Все, ярар, достар, моторларым. Әлі. Біз атабыз, пистолетпен атабыз ақабыз. Пневматика білен ойнайбыз. At тағы. At. Там шыға мısın olmuyor aşık mı bu? Шыға. Давай маншеты. Ага, тігі пластмасс түшмей бұғай аны, пластмассына әлеге бұғай. Теміріне атып қара, теміріне. Темір сауытқа.
2 бол белән җибәр. Ана чакмый кебек. Чыкмый кебек? Ага, чыга. Һәм тормады карар. Пластмасска бер жиберелер өчен. Ага. Һәм тормады җибәр манчы. Пластмаскаймы? Чыгамсың юк шуны. Чыгады. Пластмаска тавыш киде түгмәсең ха? Син пластмаска цейдалыс? Нет. А, да? Кай сен топшы кырыга бересең сен. Ауыр барам әлде. Молодец. Куянны үтермидер бу? Куянны. Ура! Ничек төшмисең? Белмим. Тиштең бу яна күренә. Ага. Молодец. Вау! Дальше. Отойдем. Так. Мина. И караса. Ура! Ура! Yes! Ура! İşip düşürdü. Ура! Элеге жығымы бар име? Молодец, матерым. Классно. Да. Маны бер атканда надо понять, ул бары китә кырыга, теге туп-тур атмый. Блогерлар гаиләсе. Матуры торасың әти. Пиш кенә җитми, пиш. Пиш өстендә утырдың шулай. Где куянка? Ага, вижу. Куян, малай. Теге, айда, Серега, братан. Айда. Красавчик. Башка куяннарны карыйм әле. Мяу. Так. Чекай, хәзер. Кролики это не только ценный мех, но и 2-3 килограмма чистого мяса, да? Куянчыкларның асларын чистартабыз. Так. Красота. Так, надо каналга дидәти. Җиңел, авыр түгел. Элек бәлекәй чакта бабайларда маллар күп иде. Маллар янда ломнар белән актара идек. Тирисләрне. Киттем дальше. Чырмын куяннарны. Аккуратно. Все, снимаешь? Сейчас будем делать вид, как будто мины шлемями. Все, аккуратно гана чур. Ого, орешки. Куян буклармы? Да, Сергей? Куян бугы ошо яратасыңмы? Аратам. Ты знаешь, что я сказал? Конечно, ты сказал. Я думал по-другому. Ну ты смешной, малыш.
Сделаем потом. Ае. Хорошечно. Кош. Кош, кош. Ну-ка, малыш. Все, можешь на паузу поставить. Выключить. Загрызет? Да. Эксперимент поставим. Ставим телефон, да? Ну, хватит, эксперимент прошел. Кролик. Кролик. Онлайн. Дом 2. Кролик 2. Киттик ми? Шүп түгәбез ме? Бир бишне. Серега. Серега, брат. Ну-ка, спой-ка, скажи. Мент на меня газует. Ну ладно. Менің моторымның коронный блюдосы. Эй, моторым. Умничка. Мотором, наложи себе сметану, пожалуйста. Все, ярый. Хәзер салам. Че? Сейчас, подожди, мне тоже этот ролик нужен. Мне надо и трель, мне надо фра. Подожди, суп вкусный. Все классно? Да, классно очень. Все, пока ты оттуда устал. Ты видео снимал, что ли? Ага. По вашим... Эш булды безгәме? Сал айда. Сал Айнулла, салғаш күңілі бола. Ей күршілі тыңла, кеше совсем ішілген. Қайтып барған шақларымда инопланеттен келген. Машында екі антенна, көзлері жим-жим тұра.
Суқтым көтіп алынып, ей ғайнула, көбішке шулай була, кәжәңні өтіргенсің. Көбішке шулай була, сал, ғайнулы, салғаш көңілі бұлы. Әйді тағы бір екін салды алып кеттен. Oynar sonra tutar ola. Abi. Oynar sonra tutar ola mı? Ha? Halo da. Кабан, привет, кабан. Ты прям как Супермен забрался. Как хәлләр? Молодец, Сергей, молодец. Әйдә вот. Тыдыш. Опа. Артыңда күрше карап та безгә. Күрдең, бірін аттың сразу жығылдың да. Ой. Молодец. Только жала көрмейме. Страшно. Без телефона. А на телефон. Сейчас Почему будет так будет надо? подъехать. Да. Ему не жалко телефон. Страшно, как страшно. Не надо. О, что? Без телефона открыл. Попался в телефон, что ли? Да? Блин, а? Пипец, дураки. Снимает, смотри-ка, что. Видишь, снимает? Угу. Ну, плохо. Да. На сломанный телефон снимаем, да? Да. Пипец, Так и конечно, мы телефон. сломали его. А кто виноват? Ты. Почему я?
А пистолет виноват. А, да. Кто его стрельнул, тот и виноват.